Моңаршы югалганнарда. Башкалар килә. Алар сезнең арттан килә. Сезнең 3 юл гына: йөгерергә, качарга яки үләргә. Хәзер мин ниятебез бар дип кенә әйтә алам. Әйе, джунглига барып динамит табарга һәм капыны шартлатырга. Аннары кешеләрне шунда яшерергә. Нитроглицерин бик тотрыксыз. Без бары тик Лок. Бәлки бүтән юл бардыр. Бу бердән бер юл, Джек. Берсен мин алам. Булмас. Хәл ителмәде. Юк менә, әйдәгез җирәбә тартабыз. Безнең бәхәсләшергә вакытыбыз юк. Димәк, мин һәм син Кейт. Тота аламмы? Ул ерак китмәгән. Ашыксак, без аны куып тотачакбыз. Аны кайтар, Чарли. Мин аны кайтарам. Бун монда егылып төштеме? Ушкышта афин булган. Сезнеңчә, капы астында нәрсә бар? Өмет. Өмет дип уйлыйм. Бу урынны караңгы җир дип атаучы Шындахи. Әйе, мин күрдем. Моннан китәргә кирәк. Лок, нишлисең? Лок. Лок. Югалганнар. Лок. Лок. Джек? Джек. Лок. Я Раббым, Лок. Миңа динамит кирәк. Юк, ул минем биштәрдә. Аны китер, тизрәк. Джон, Джон, тотын. Джон, мине җибәр. Нәрсә? Мин исән калачакмын. Юк, мине җибәр. Мин исән Алып калачакмын. килдем. Менә ул. Әкрен генә аш. Булды. Хәзер ат. Юк, Без бит шартлыйчакбыз. ат. Тизрәк. Мин аны тота алмыйм. Кирәкми. Ат әйдә. Тизрәк, Кейт.